Hürmetli тамашачыбыз, концерт вакытында кесә телефоннарыгызны сүндереп яки тавышсыз режимга куйсагыз, калган тамашачыларга һәм артистларга зур ихтирам күрсәтерсез. Сезгә бүгенге тамашадан ләззәт алып, күңелле ял итүегезне телибез. Рәхмәт.
Татар халық жырларын һәм татар композиторларының жуелмас әсәрләрен пропагандалау. Яш буынга милли мәдәниятыбызны җиткерү, талантлы яшьләрне барлау һәм иҗади үсешенә ярдәм итү. Буларның барысы да татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсының төп максаты булып тора. Исәнмесез, кадерле тамашачылар? Хәерле кичләр барыгызга да. Илхам Шакиров исемендәге Татар моңы 2022 халыкара телевизион яшь башкаручылар бәйгесенең оештыручысы Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. Гамәлгә куючылар: Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятне үстерү фонды, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты Һәм Салават эстрада театры. Халкыбызны берләштерү, аның милли үзаңын уяту өчен күңелебездә йөрткән мәңгелек моңнан да үтемлерәк юл юктыр мөгаен дип әйткән президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. 2008 елда дөньяга аваз салган Татар моңы бәйгесе татарлар яшәгән төбәкләргә барып җитеп, күңелендә җыр моң йөрткән милләттәшләребезне әле дә бергә туплый. 2019 елда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тәкъдиме белән конкурска РСФСРның халык артисты Илхам абый Шакиров исеме бирелде. 2021 елдан башлап конкурс 3 елга бер тапкыр үткәреләчәк. Шулпан, син күз алдыңа китер. Конкурс 3 елга бер генә үткәрелгәч, димәк, бүген әлеге гала концертыбызда хөкемдарларыбыз сайлап бөртекләп җыйган иң-иңнәр генә чыгыш ясаячак. Һәм хөрмәтле тамашачылар, сез бүген моңа инанырсыз. Шулай итеп, Илхам Шакиров исемендәге Татар моңы 2022 яшь башкаручылар телевизион бәйгесенең гала концертын ачык дип игълан итәбез. Һәм сәхнәдә Татар моңы конкурсының 2016 елгы җиңүчесе Рөстәм Насыйбуллин. Каршы алыгыз. Дәүләт тоткан мәгърибкә шарыктан, татарларның пәһлеваны Чыңгызхан. Идел Болгарстанның варисы, Чыңгыз җырларыннан килә тарихы. Истәгилләр, ситәгилләр китәйез, кем уланда кып-кыз сала бетәбез. Бетмибез, көтмәгез. Vatanımız isen şakta bitmemiz. İsteciller küşakınlar beteriz. Kim ulanda kıt sala bitemiz. Betmibez kütmegiz. Vatanımız isen şakta bitmemiz. Tataristan kahramanları vatanı, atamanam kindik kanı tamdan şiir. Düşmanlardan saklamanı ulları, onlar beteniz. Kevlanda kıp-kız sala bitemiz. Betmibez kütmegiz. Vatanımız isen şakta bitmemiz. İdil Ural arası, Kazanmanın bin yaşlık başkalası. Tırışsa da bitirirge zamanlar. Tatar isen Tatar yaşı Tatar var. İsteciller küşakınlar beteriz. Kim ulanda kıtkırsa da bitemiz. Betmibez kütmegiz.
Vatanımız isen şahta bitmemiz. İsteciller güç akınlar bedeniz. Kim ulan da kıttı sala bitmemiz. Betmimiz gütmegiz. Vatanımız isen şahta bitmemiz. Betmimiz gütmegiz. Vatanımız isen şahta bitmemiz. Betmimiz gütmegiz. Vatanımız isen şahta bitmemiz. Betmemiz. Rüstem Nasibullin hem Qozon Nuri xalq o'yin qilarlari orkestri san'at yetakchisi Tataristonning xalq artisti Rasim Ilyasov. Zilfat абый, менә мин сиңа карап торам да, Әйе. шаккатам. Син менә бу бәйгене иң башыннан 2008 елдан бери алып барасың, шулай бит? Нәкъ шулай. Менә минем әле дә хәтердә, мин сәхнә артыннан сиңа сыкланып карап тора идем. Менә син бер дә үзгәрмисең. Бер дә үзгәрмим. Рәхмәт инде алай дип әйтүеңә. Шушы еллар эчендә нәрсә дип әйтергә кирәк? Берничә килограммга матурландым, берничә җыерчыкка байыдым. Әле бит әле мин өчләтә әти дә булдым хәзер беләсең килсә. Рәхмәт. Бит мин дә сине хәтерлим, тамашачылар да хәтерлидер әле. Чулпан, син дә бит татар моңы конкурсын алып бардың. Мин әле сине менә мондый яшьтә хәтерлим, менә мондый. Вакыт дигәннәре, тамашачылар. Без картаймы, кем картайсын дип юкка гына әйтмиләрдер инде аны безнең әби бабайлары шулай димәгәндер. Менә безнең чираттагы җырчыбыз да кайчандыр шушы татар моңы бәйгесендә җиңү яулаган шәхес. Хәзер инде ул эстрадабызның танылган җырчысы. Каршы алыгыз, Татар моңы бәйгесенең 2010 ел җиңүчесе, Татарстанның ат казанган артисты Сиринә Зайнетдинова. Yakın şul sin Kırların üstünden iskan Jiller vahatlı susin Düzlenim şişmelerine Bütmedik susağına Bәхетле булсаң гына Түзләнем шишмәләреңә Бетмидик сусагына Мин бәхетле бар тик син Бәхетле булсаң Bir günde uzamay Yanadan sina susin Ne kolay demrem boyuna Bitmegen susal iken Susavdan yangan
kalıp dursan iken. Düzlenim şişmelerine bitmedik susağına min bəxtli var tiksin bəxtli bulsan gına. Düzlenim şişmelerine bitmedik susağına min bəxtli var tiksin bəxtli bulsan gına. Min bəxtli var tiksin bəxtli bulsan Татарстанның ат казанган артисты Сирина Зәйнетдинова. Илхам Шакиров исемендәге татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсына гаризалар 2019 елның 15 декабреннән кабул ителә башлады. Беренче сайлап алу турлары Татарстан Республикасында, Рәсәй Федерациясында һәм онлайн рәвештә чит илләрдә узды. Диңгез төбендә ялтырап яткан инҗе мәрҗәннәрен тапкан кебек үк, оештыручылар да яшь башкаручыларны төрле төбәкләргә барып үзләре сайлады. Һәм төбәкләрнең әзерләнү дәрәҗәсе бик югары иде. 2020 елда пандемия булу сәбәпле безнең әлеге бәйгедә катнашучыларыбыз үзләренең чыгышларын аудио һәм видео форматта җибәрделәр. Һәм ниһаять 2001 елда 150дән артык катнашучы икенче, өченче турда үз көчләрен сынап карар өчен Казанга җыелды. Бәйгебез төрле номинациядә үтә. Академик вокал, инструменталь башкару, халык җырын башкаручы һәм эстрада җырын башкаручы. Без академик вокал номинациясеннән башлыйбыз. Һәм тагын шуны сөйләргә кирәк. Илхам абый Шакиров та Казан дәүләт консерваториясенең нәкъ менә академик вокал бүлеген тәмамлаган. Әйе, бу бик кызык. Ә бит бу юнәлеш иң катлаулылардан санала. Гадәттә, әлеге номинацияда Казан дәүләт консерватория укучылары яисә профессиональ җырчылар катнаша. Быел да бу номинациядә чын ярыш иде. Чөнки көчле конкурсантлар әлбәттә җитәрлек. Ихтибар, экранга. Исәнмесез. Минем исемем Илгиз Мухуддинов. Казан шәһәрендә туып үстем. 155-нче гимназиядә белем алдым. 2011 елда Казан музыкаль колледжына укырга кирдем. 2020 елда Казан дәүләт консерваториясын тәмамладым. Укыган чакта һәрбер җырның тарихын, шәхесләрнең тарихын беләсем килгән иде. Һәм үзебезнең исемебезне дә тарихка калдырасы килә. Яңа җырлар белән, ретро җырлар белән, халык җырлары белән, классик әсәрләре белән безнең яшь буыныбызга яңа сулыш бирер өчен.
Sağan burunlarım Sağlıdan artıtkan Sağan toylarım Rahmet sizge dostlar, rahmet avludaşlar, sağlığınız indi, hazır min gider. Ökrün iskeli yumşak jeyge jiller bilen, şiverirge sizge selam verdiler. Ökrün iskeli yumşak jeyge jiller bilen, şiverirge sizge selam Мин Диляра Тухватуллина. Миңа 25 яшь. Әти-әнием Камал театры артистлары Илсия һәм Рамил Тухватуллинлар. Мин үзем Казан кызы. Быел консерваторияны бетердем. Укытучым Хайрудинова Клара Акрам кызы. Илхам Шакиров исемендәге татар моно конкурсының гала концертында катнашыма шиксез шатмын. Рәхмәт сиңа, татар моңа. Düşümü
Диләрә Төхватуллина һәм Казан нуры халык уен кораллары оркестры. Сәнгать җитәкчесе Татарстанның халык артисты Рәсим Ильясов. Диләрә Төхватуллина. Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Татар моңсыз яши аламыни? Моң таба ул һәрбер аваздан. Бәлки, шул моң саклагандыр аны меңдә ничә вәхши явыздан. Бәлки, халкым тарих шыңгылларын моңы белән имин үткәндер. Шул моң аңа сынмас канат булган, шул моң аны татар иткәндер. Сөекле халкын гомер-гомергә җыр яраткан. Җырда ул үзенә җан азыгы тапкан. Җыр белән авырыкларга каршы торырга өйрәнгән, шатлыгын уртаклашкан, уй-хыялларын чагылдырган, янган, кигән, яраткан, сигән. Гомумән җыр кешенең гомер юлдашы булган. Бәйгебезне халык җыры номинациясе белән дәвам итәбез. Игътибар экранга. Мин Алиня Даутова. Биктау районының Кыркашык станциясында туып үстем. Әнием Сиринә, әтием Азат, абыем Алмаз. Мин гади гаиләдә үстем. 5 яшемә хәтле без общежитиедә яшәдек. Аннан соң инде үзебезнең йортыбыз белән күчеп чыктык. Безгә кунакка килгәннәргә кечкенәдән мин концерт куярга яратадырым. Мунча ташы дисеңме, әби бабай булып уйнап концерт күрсәтә идем, пародиялар күрсәтергә яратадырым. 1нче класста музыка укытучысы сәләтемне күреп алып, төрле чараларда, конкурсларда катнаштыра башлады. 1нче җырым әле дә исемдә, Зөлфия Минхажева репертуарыннан Миләшкәем җыры иде. 9нчы класстан Китеп Аухадиев исемендәге музыка киллиятенә кердем. Һәм дә инде минем остазларым Гараева Венера Хасановна, Горбунова Ирина Александровна иделәр. Илһам Шакиров исемендәге татар моңы лауреаты булуыма мин бик шат.
Алина Гыйльметдинова. Халық жыры номинациясында жеңуші. Биік тау қызы. Алина Гыйльметдинова. Зор рахмат. Гала концертқа әзірленген уақытта біздің шираттағы конкурсантыбыз Башқұртстан егіті Айнур Исламов хәрби бурышын үтәргә дип армия сафларына китеп тә барган. Ләкин без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Игътибар экранга. Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезгә армия сафларыннан ялкынлы кайнар сәлам. Илхам Шакиров исемендәге татар моңы конкурсында җиңүемә шиксез шат. Һәм инде оештыручыларга бик зур рәхмәтемне белдерәм. Алкышлар Айнур Исламовка. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Мин Афонов Алмаз Айратулла Казанда туып үстем. Хәзерге көндә әтиәнием лаеклы ялда. Адел исемле абыем бар. Безне әтиәни балачактан музыка мәктәбенә биргәннәр. Абыем һәм мин икебез дә гармончылар. Музыка мәктәбеннән соң 2014 елда музыка калиятын тамамлап, Кәрим Тинчурин театрына, оркестрына артист буларак эшкә урнаштым. 2018 елда Нәҗип Җиһанов исемендәге Дәүләт консерваториясын бакалавр һәм 2021 елда магистратураны тамамладым. Мәктәп елыннан башлап, хәзерге көннәргә хәтле күп бәйгеләрдә катнашып, призлы урыннарга гран-пригада лайык булдым. Алдагы көннәрдә халкыма хезмәт итәргә тырышырмын.
Алмаз Ахунов. Инструменталь башкару номинациясы жеңушісі. Алмаз Ахунов. Алмаз, зур рахмет сеңа. Сен біздің татар мұңы бәйгесінің 3-ші турында бик қызықлы бір номер көрсеткен едің, әйме? Һәм гармонның сен бір яқ түймелеріндегіне 2 қол білән ойнаған едің. Мүмкін ме шуны бүгін де тамашашыларға көрсетірге? Әйдәлі? Әлі мен гармонда бұлай тіп ойнап болғанын білмейдім, бірінші тапыр көрем. Алмаз, бик зор рахмет. Енді қатыргізді болса, Алмаз біздің татар мұңы конкурсында бір туған абысы білән инструменталь номинацияда түркім боларақ шығыш ясағанлар еді абысы білән. Міне, енді бұйыл ол инструменталь башқару номинациясының жеңушісі татар мұңы 2022 ел бәйгесінің бірінші премия лауреаты. Құтлыйбыз аны шын көңілден. Әміне Алмаз біздің аңа 2 яш толғаш әти әнесі ең бірінші нота исемлі гармон бүләк еті. Әміне 2 яште шуннан башланып кетейінданың ижат елы. Көрдің міне сәнғатқа, жырға, мұңға мәхәббәт 2 яштен башлана екен иптәшләр. Әгерде онықларығыз, балаларығыз шул яште болса, гармон бүләк етіп қарағыз әлі. Кім біле, бәлкі келешекте міне шы сәхнәбіз түрлерінде зор-зор дәрәжелерге ерішір. Әміне келесі номинацияда жеңушілерге менімше кішкіне шықты микрофон бөлек еткенердір. Һәм менімше мұндай бөлеклер бик көп болғандыр. Чөнки эстрада номинациясы біздің қатнашчыларыбыз арасында ең популяр номинация. Бәйге біздің 3-ші турына 52 кішіден 7-сі генә узды. Әйінді лауреат исеменә бары тик 2 кіші лайық болды. Һәм менә шул 2 кіші бүгін шушы сәхнәбездә шығыш ясый. Әйдәгез әле, қабаттан иғтибар экранға. Барышығызға да сәлемнәр. Мен Гүлназ Муллахметова, миңа 24 яш. Мен өзім Башқұртстан яқларынан келдім, туған жерім Иске Балташ районы. Мен енді кешкені вақыттан ук жырларға, бириге яраттым. Һәм инде шул оңайдан әтием белән әним мине сәнгать мәктәбенә укырга керттеләр. Сәнгать мәктәбендә укып, мен бик зур фестиваль конкурсларда катнаша башладым. Һәм инде җыр моңга гашык булуымнан мен инде Октябрьский музыка колледжына укырга кердем. 2018 елда Казан дәүләт мәдәният институтына кереп, быел уңышлы гына тәмамладым. Илһам Шакиров исемендәге татар моңы конкурсында катнашуыма, җиңүемә бик шатмын. Һәм инде киләчәктә дә үземне шушы сәнгать юлында күрәм. Kazılar gide жылы яка, түркі мінәрі білән гүл берге. Қазылар гide біз якын дуслар, сағынышып келеді күрешірге. Yazığı kükrəv, təvgə şaşqın xislər, şad kişlərinə izgə kemalamaz. Saf xəyallar bilən bir ketilgən, yaşılıq duslarımız yoğalmaz. Onlar şah
kibik öte, tüzülüp öte. Unutulmazlık yaşlık yılları. Kozalar kibik öte, tüzülüp öte. Unutulmazlık yaşlık yılları. Gülnaz Mullahmetova. Сәлем, дуслар! Исәмс, хөрмәтле тамашачылар. Мин Вильнур Адилов. Паркута шәһәрендә тудым. Бүгенге көндә Яршаллы шәһәрендә яшим. Бала чактан җырга, моңга гашык кеше. Чөнки әнием Нәзирә җырчы, әтием Рафил баянчы. Мин дә әтигә карап, музыкаль мәктәпне баян буенча тәмамладым. Ә инде университетта машинстроение бүлегендә укыдым. Һәм бүгенге көндә КамАЗ сферасында эшлим. Ләкин күңел бары тик җырга гашык. Шуңа күрә мин татар моңы конкурсында катнашырга һәм аның финалисты булырга бик шатмын. Син ураган юлны мин урайман. Эзләреңә түгел күзем нуры. Син сулаган язны мин сулыйман.
güzel gözün Вильнур Адилов, Яршаллы. Вильнур Адилов, бірінші премия лауреат. Сәхнәдә Илхам Шакиров исемендәге Татар моңы 2022 халыкара телевизион яшь башкаручылар бәйгесенең беренче премия лауреатлары. Бәйрәмебезнең иң татлы өлеше бүләкләү тантанасына да килеп җиттек. Җиңүчеләребезне бүләкләү өчен сәхнәгә Россиянең атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фәтхетдиновны чакырабыз. Шулай итеп, академик вокал номинациясы Илгиз Мөхетдинов, Казан, беренче дәрәҗә диплом, Татар моңының алтын сыны һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Шул ук номинация Диләрә Төхвәтуллина, Казан, беренче дәрәҗә диплом, Татар моңының алтын сыны һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Диләрә Төхвәтуллина, Казан кызы. Игътибар итегез безнең Татар моңы бәйгесенең сыннарына. Халык җыры номинациясы Алина Гыйлметдинова, Биектау, беренче дәрәҗә диплом, Татар моңының алтын сыны һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Армия сафында хезмәт итүче егетебез Айнур Исламов, Башкортстан, беренче дәрәҗә диплом, Татар моңының алтын сыны һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Инде армия сафларында булу сәбәпле Айнурның әнисе монда Башкортстан Республикасының Бүздәк районыннан махсус бүгенге бәйрәмебезгә килде. Зур рәхмәт сезгә. Шундый моңлы, көчле рухлы малай үстергәнегез өчен. Инструменталь башкару номинациясында җиңгән егетебез Алмаз Ахунов, Казан, беренче дәрәҗә диплом, Татар моңының алтын сыны һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Эстрада номинациясы Вильнур Адилов, Яршаллы, беренче дәрәҗә диплом, Татар моңының алтын сыны һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Шул ук номинацияда Гөлназ Муллахмәтова, Башкортстан, беренче дәрәҗә диплом, Татар моңының алтын сыны һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Зур рәхмәт. Бәйгебездә катнашучыларыбызга, җиңүчеләребезгә зур рәхмәт. Ә хәзер сәхнәгә күп еллар дәвамында конкурска лауреат исеменә лаек булган җырчылар әзерләгәннәре өчен Рәсәйнең атказанган, Татарстанның халык артисты, Казан дәүләт консерваториясе профессоры Клара Әкрам кызы Хайретдинова һәм Казан дәүләт мәдәният институты доценты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гүлмира Билал кызы Бабаева чакырыла. Рәхим итегез. Хөрмәтле остазларыбыз, сезне көтәбез. Сәхнәбез түрендә һәм безнең әлеге остазларыбызга Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының рәхмәт хаты тапшырыла. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Клара Хайретдинова һәм Гүлмира Бабаева. Зур рәхмәт сезгә иҗатыгыз өчен. Тырышлыгыгыз өчен зур рәхмәт. Әле без бит ашыкмагыз, Клара ханым. Әле фотога төшмәдек бит. Әйе, рәхим итегез, әйдәгез. Зөлфәт абый. Әле бүләкләр моның белән генә тәмамланмады. Шуңа күрә сәхнәдән китәргә ашыкма.
Мәдәнияттагы казанышлары өчен Зиннуров Зөлфәт Шамил улы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы билгесе белән бүләкләнә. Зөлфәт апай, котлыйбыз. Менә хәзер фотога төшсәк тә була. Әйдәгез, истәлеккә фото. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Инде бүләкләнүчеләребезне без сәхнәбездән озатабыз. Рәхмәт остазларыбызга. Рәхмәт безнең бәйгебезнең җиңүчеләренә. Инде Салават Закиш, сүз сезгә. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Хөрмәтле дуслар дип әйтергә ярамый. Бөтен кешеләр дус була алмый. Хөрмәтле тамашачылар дип әйтик. Менә бу тулы залларны күрергә насыйп булды. Аллага шөкер барыбызга да. 2008 елда без бу бәйгене иң башта башлап җибәрдек. Сәхнәгә менгән татар кызларын киендерүдән. Аллага шөкер, барыгыз да күрдегез, бик матур киенгәннәр. Инде без киендерәбез, кемдер чишендерә. Ну, безнең конкурс бик итәгатьле һәм мине атыйм иң тыйнак конкурс дип. Тыйнак җырлау, бу Илһам абыйның теләге иде. Тыйнак итеп җырлый белү һәм тыйнак итеп сәхнәдә күренә белү. Бу әллә нинди теге күңел ачатаган шоу түгел. Бу итәгатьле, матур, тыйнак конкурс. Һәм киләчәге озын булса иде бу конкурсның. Һәм Илһам абыйның исеме белән бәйләнгәч инде бу Тукай премиясеннән да ким булырга тиеш түгел дәрәҗәсе. Мин уңышлар телим, барыбызга да милләтебез моңлы, тырыш халык. Шуңа күрә безнең матур яшәргә хакыбыз бар. Исәнлек телим барыбызга да. Сау булыгыз. Амин. Зур рәхмәт. Татар моңы конкурсының жюри рәисе Салават Фәтхетдинов. Җыр язмышы, кыш язмышы кебек, бер тирәдән үтә юллары. Җырда кайчак егылып төшә җиргә. Күтәрелә кайчак югары дип язган шагыйрыбыз Сибгат Хәким. Татар җыры бер кайчанда югалмасын, бары тик югарыга гына омтылсын иде. Һәм арабызда шундый талантлы, милләт пәрвар яшьләр булганда, ул яши, Алла боерса. Татар моңа тирән һәм бармалы, дәрт бирә ул керсә күңелгә. Шит җирләргә китсәң сата бара, тыныга бирми җанга өмергә. Milletimiz yaşıyor.
Татар моңы 2022 ел бәйгесе җиңүчеләре һәм Казан нуры халык уен кораллары оркестры сәнгать җитәкчесе Татарстанның халык артисты, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты профессоры Рәсим Ильясов. Шуның белән безнең гала концертыбызның беренче өлеше тәмам. Хөрмәтле тамашачылар, бераз гына ял итик. Югалмагыз, югалтмагыз. Дәвам итәрбез.
Сәхнәдә Татарстанның ат казанган артисты, бәйгебезнең алыштыргысы жюри әгъзасы, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты мөгаллиме Наил Сәгъдиев җитәкчелегендәге гармунчылар ансамбле. Татарстанның ат казанган артистлары Ринат Вәлиев, Айнур Моратов, Татар моңы халыкара конкурсы лауреатлары Илназ Дудкин, Илнур Ганиев һәм Рамазан Гыниятов.
Әмин егетләр. Көчле алкышлар. Гармончылар ансамблі. Халкыбызның шундый асыл егетләре сәхнәдә чыгыш ясаганда, ничек инде менә тыныч кына бием ишеп басып торып була, Зөлфәт абый? Булмый. Ә син бие Чулпан, бие, бәлки берәр лауреатларыбызның күзе төшәр үзеңә. Зөлфәт абый инде. Ник үпкәлисең Чулпан? Менә безнең татар моңы конкурсында, бәйгесендә кавышкан парлар бик күп. Ышанмыйсыңмы? Менә экранга кара. Камал театры ул ниндидер бер сихри дөнья шикелле. Һәм нәкъ шушы сихри дөньяда, шушы бинада татар моңының бәйгесе узды 2011 елда. Мин бу татар моңының гала концертында нәкъ шушы Камал театрында чыгыш ясадым, җырладым. Синнән генә булды инде йөрәгем янулары, синнән генә булды инде йөрәгем янулары. Biz Рафилбән икебез дә 2011 елда Татар моңы фестивалендә катнашып, икебез дә 3нче дәрәҗә премия лауреаты булганбыз. Ләкин ни хикмәт, без бер-беребезне бу фестивальдә хәтерләмибез. Карга түгел күңелләргә, кага бит үгезелкәй. Матур эшләребез бар, ялты теләгебез бар. Идел төсе тагы белмәс, ярсы йөрәгебез бар. Без аның белән таныштык, күрештек 2014 елда үзебезнең Мәдәният һәм сәнгать институтында. Иң беренче мин аның тавышын ишеткән идем. Аның сандугач сыман сайрап торган тавышын мин инде социаль челтәр битләрендә тыңлап күнеккән идем һәм аны беренче тапкыр күреп, аның тавышын тере килеш ишеткәч, аның үзен белән якыннанрак танышкач, бу миңа икеләтә шундый тәэсир ясады һәм мин аңа Эльмирага шушы мизгелдә бер күрүдә гашык булдым дип әйтергә була. Халкыбызның бизәкле булган матур җырлары һәм менә шушы матур җырлар, шушы халкыбыз моңы безне бәйләп тора бу татар моңы фестивале аркылы. Йылдызлар турында беләсең киләме? Теләгең бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йылдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма, өрерсең бер тында. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы күкләрнең йылдызы кычакта, икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Серләрне йылдызлар тыңларлар бирелеп, сак кына иренеңнән үбәрме үрелеп. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йылдызым җирдә иң яктысы.
Безнең күк аларда ялгызы туралмый, йолдызлы сөюем таң йолдыз булгансын, күңелем күгенә нур булып кунгансын. Йолдызлы сөюем, үзе могҗиза. Йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза, йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы сөюем, үзе могҗиза, йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза, йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Рафил Жәләлиев һәм Илмира Гыйльфанова. Татар моңы конкурсы җиңүчеләре. Мин 2009 елгы татар моңы лауреаты ел килеп җиткәч, мин инде әлеге конкурста нинди конкурсантлар катнашыр микән дип дус кызымны алып Галиәскәр Камалга карарга киттем. Шулай конкурсантлар җырладылар. Шуннан соң бер егет сәхнәгә чыкты. Минем дус кызым әйтә, менә бу егет минем якташым Мөслим егете Азат Кәримов диде. Нишләптер бу егетне мин беренче карауда алай кушатып бетермәгән идем. Вакыт үтте. Безне Татарстаннан Башкортстанга дуслык моңы дигән конкурска җибәрделәр. Гран-при Азат Кәримовка дип чыгардылар. Баксаң, бу шул теге егет, мин яратмый торган чиркин егет Азат Кәримов булган икән инде. Ул вакытта инде ул үзгәргән, юмарланган, матурайган, тавышы да шундый көр, моңлы иде. Ничектер үзенә менә җәлеп итте дә куйды инде. Беренче күрешүебез, мин җырларга әзерләнеп торам, дуслык моңында бу сәхнә артында бер кыз җырлап тора. Кырына килдем. Бу кыз минем күкрәгемә ятып, үксеп тагын да катырак җырлап, инде җырлый башлады. Ни булды дигәчтен, инде бер нотаны сүзеп җиткерә алмадым дип кенә аңлатты ул. Һәм инде концерт тәмамлангач, гала концерттан соң әлеге кызның телефон номерын сорап алды. Һәм бер елдан соң шалтыратты, хөрмәтле дуслар, беләсезме? Шул кадәр көттем мин бу шалтыратуны. Аның төп сәбәпләре бар иде, ләкин Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, татар моңы сәнгать безне кавыштырды, дуслаштырды. Субханалла, хәзергәчә бергә. Рәхмәт. Рәхмәт татар моңына. Яраткан тамашачыларыбыз, ай рәхмәт, ай рәхмәт. Саулармысыз. Нинди güzel, матур минем халкым, сәхнәләргә килеп чыга балкым. Ой, кызларым, сылулардан сылу, егетләр бәхет татар булу. Туганнар, бәхет татар булу. Нинди güzel, матур минем халкым, күз карашың күңелемә якын. Талант һәр бер кызылы җырларында сандугачлар моңа.
жырларында сандуғашылармын Нинди güzel матур минем халкым гырыф гадәт юлалары алтын bayramların indi olanım Saban tuyu eylene şir şarım Saban tuyu eylene şir şarım Nindi güzel матур минем халкым Kızlar kıyaş Yigitleri алтын Davlet tutan hatır var kanımda İsmi zur izli jirşanda İsmi zur izli jirşanda Азат һәм Алина Кәримовлар. Татар моңы конкурсы җиңүчеләре. Рәхмәтләр яусын. Яшасын татар моңы. Рәхмәт. Мәңгі яшәр җир йөзендә балкып. Азат, Алина Кәримовлар. Без сөяр өчен туганбыз, без янар өчен туган. Без барабыз бәхтебезгә, мәхәббәт сызган юлдан дип язып калдырган Фәнис Яруллин. Шуннан да татар моңы бәйгесе кысаларында танышып гашыйк булган парларның саны санап бетергесез. Фестивальләр, конкурслар ачыла, ябыла бара. Менә Аллага шөкер, татар моңы бәйгесе туры юлдан атлый бирә. Һәм миңа калса, моның сире бик гади. Ул халыкчан, ул милли, ул татар җанына якын булган фестиваль. Әйе, безнең бәйгебезнең жюри әгъзалары да һәр катнашучы белән үз балаларыдай сөйләшә. Аларга үзләренең киңәшләрен бирә. Алар өчен янып, көеп йөри. Мәсәлән, менә жюри әгъзасы Зөлфия апа Шакированы әйтеп үтәр идем. Ул да менә һәр бер конкурсант өчен борчылып, ей үтәр микән, ей менә бу җырын менә булайрак җырла дип һәр вакыт өйрәтеп йөри. Һәм Зөлфия апа бүген дә безнең белән Сәхнәдә татар моңы бәйгесенең алыштыргысы жюри әгъзасы Татарстан һәм Башкортстан Республикасының халык артисты Зөлфия Шакирова. Каршы алыгыз, дуслар. Ашыктырма гомер, ашыктырма. Безнең шырның әле шаугыр килер, чәчәк атып торган бер мәлем. Ашыктырма гомер, ашыктырма, иртәрәк биткезем килмәле. Ашыктырма гомер, ашыктырма, тап бер сәбәп туктап ял итик. Алда көткән сары гомер көзе, шаш чәчәкле җылы яз итик.
Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма, тап бір сәбәп тоқтап ял етейік. Алда күткен сары ғұмыр күзі, шау шешеклі жылы яз етейік. Ғұмыр күзім келме, сабыр етші, ұрылмаған әлі қырларым. Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма, жырланмаған әлі жырларым. Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма, тап бір сәбәп тоқтап ял етейік. Алда күткен сары ғұмыр күзі, шау шешеклі жылы яз етейік. Тоқтыялмын аман жырлайм әлі, көңіліме толған хисләрім. Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма, тоймағандыр әлі достарым. Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма, тап бір сәбәп тоқтап ял етейік. Алда күткен сары ғұмыр күзі, шау шешеклі жылы яз етейік. Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма, тап бір сәбәп тоқтап ял етейік. Алда күткен сары ғұмыр күзі, шау шешеклі жылы яз етейік. Алда күткен сары ғұмыр күзі, шау шешеклі жылы яз етейік. Шау шешеклі жылы яз етейік. Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма, ашықтырма ғұмыр, ашықтырма. Ашықтырма ғұмыр, ашықтырма. Зульфия Шакирова, алқышлар. Сәхнәдә Татарстанның халық артисты Рәсим Низамов. Яфракларын күзден құйған, тәлгәшләре бүтін килеш. Қышын миләш ағашында, мұтташы жилер дауыларға, нишік кенә бирешмәдің. Парлы миләш, қиылмаған тәлгәшләре, Başı жилер dağlarga, nişik güne birişmedi. Yıldız karlar yava, kızıl şuklu mileşlerge, okşagan bir yazmış kayıp, üzülme gel telgeçlerge. Parlı mileş, kıyılmağın jimişlere, gitmek kalgan kışıklarga, mileşini ülleşelim. Parlı mileş, kıyılmağın jimişlere, gitmek kalgan kışıklarga, mileşini ülleşelim. Şəhərlərini salqın qışlar keçirəsin, senin kebek özümdə bir
sağışlığımın içindeler Parlam ilaç Üzdü aşı üzdü tatlılar Kalmadı mı suyuta Bir tük güneşimiz şaklar Parlam ilaç Üzdü aşı üzdü tatlılar Kalmadı mı suyuta Bir tük güneşimiz şaklar Kalmadı mı suyuta Bir tük güneşimiz şaklar Bir tük güneşimiz şaklar Bir tük güneşimiz şaklar Татар мұңы бәйгесінің жюри ағзасы Татарстанның халық артисті Рәсим Низамов. Сәхнәбіз түрінде Татарстанның ат қазанған артисті Гүлдәния Хайруллина. Қысқа бит ол, мезгіллерге тең бит ол Көз ашып йомуғына шикелле Өкінмей өткеніне, сықырамай келгеніне Яшик алдағы өмір бар бит әлі Тормышның таулар бик ол Өрілер мінәсілер бар әлі Янып күйіп, жырлап рәхәтленіп Яшисілер жерде бар әлі Тормышның таулар бик ол Өрілер мінәсілер бар әлі Янып күйіп, жырлап рәхәтленіп Яшисілер жерде бар әлі Жаның нұр білән тұлса, жүректе сүйу болса, бұл тұрмыш ұжымақ болып көріне. Ирақ битара дейме, неше көтерімім дейме, ниет еткенде барып жетесің. Тұрмышның таулар бик ол, өрілер мінәсілер бар әлі. Янып күйіп, жырлап рәхәтленіп, яшисілер жерде бар әлі Тұрмышның таулар бик ол Өрілер мінәсілер бар әлі Янып күйіп, жырлап рәхәтленіп, яшисілер жерде бар әлі Күн шымылықларын кешкеш, қайғы хәсрәтләр ішкеш, Қаршылайсың бәхітнің үйретесін. Ғөмір бик қысқа бит ол, матур жырға тең бит ол, Мұңнар ағыла йөрәк түрінен. Тұрмышның таулар бик ол, Өрілер мінәсілер бар әлі Янып күйіп, жырлап рәхәтленіп, яшисілер жерде бар әлі Тұрмышның таулар бик ол, өрілер мінәсілер бар әлі Янып күйіп,
бар әлі. Янып күйіп, жырлап рәхәтләнеп, яшәйсілер жердә бар әлі. Татар мұңы бәйгісінің жюри ағзасы, Татарстанның ат қазанған артисті Гүлдәния Хайруллина. Зур рахмат, хөрмәтле тамашачылар. Татар мұңы халыкара яшь башкаручыларның телевизион конкурсы 2008 елдан башлап үткәрелә. Шушы дәвр ішінде 5000-нән артык татар балалары, татар яшьләре әлеге масштаблы чарада катнашты. Арада Рәсәйдән генә түгел, Азия, Европа, Америка Кушма Штатларыннан да милләттәшләребез татар моңы конкурсында үзләренең җыр моңга сәләтләрен күрсәтергә өлгерде. Күпме музыкантка, җырчыга зур сәхнәгә менер өчен пьедестал булды ул. Татар моңы конкурсы республика күләмендә мәртәбәле конкурска әверелде дисәк тә, минемчә ялгыш булмас. Ялгыш түгел, республика күләмендә генә түгел, ил күләмендә. Менә мәсәлән Кытайдан Базарбай Бикшәнтәевне генә алыйк. Ул татар моңы конкурсында чыгыш ясаганнан соң Казанга килгәч, Казанга гашыйк булып, шушында төпләнеп калырга уйлады. Һәм бүгенге көндә Аллага шөкер бик матур итеп гаилә корып, иҗат итә һәм яши. Каршалыгыз, сәхнәдә татар моңы 2011 ел бәйгесенең беренче премия лауреаты Базарбай Бикшәнтәев. Каршалыгыз, сезнең алкышларыгыз. Хытырдаған қар жерге түшкәндә, домбырамны алармын, йөрәк сазын жалармын, қайғырғанды һич әйтмәм. Домбырамны алармын, йөрәк сазын жалармын, қайғырғанды һич әйтмәм. Домбыра сазын ишеткән аталар, мәгънәсенә төшенгән аналар, ишеткәнгә ой береп, йөрәкләргә хис береп, күз яшын кызганмаслар. Ишеткәнгә ой береп, йөрәкләргә хис береп, күз яшын кызганмаслар. Оғайдың қайғы сансыз күнінде, батырлар ұйқыламаған түнінде, йөрәк рухын көтерген, соғышларда күш берген, көпні көрген домбыра. Йөрәк рухын көтерген, соғышларда күш берген, көпні көрген домбыра. Қара қыш ауылыма келгенде, Хытырдаған қар жерге түшкәндә, домбырамны алармын, йөрәк сазын жалармын, қайғырғанды һич әйтмәм. Домбырамны алармын, йөрәк сазын жалармын, қайғырғанды
Базарбай Бикшантаев. Бек зор рахмет. Татар моңы бәйгесе җиңүчесе. Зур рәхмәт, Базарбай. Әлфия Авзалова милли рухи байлыгыбызның бөеклеген, халыкчан ахәңе, ялкынлы, дәртле таланты белән шагылдыручы, киң катлам тамашачыларына бик юмарт җан азыгы бирүче сәнгатькәр дип әйткән Минтимер Шәрип улы Шәймиев. Узган гасырның 55-нче елларында Татар дәүләт филармониясе яшьләр бригадалары оештыра. Һәм шуларның берсендә Әлфия апа белән Илһам абый эшли башлый, һәм алар чыгыш ясамаган бер генә авылда калмагандыр мөгаен. Икесе дә яшь, талантлы, шибәр, һәм алар бер-берсенә бергә булмасалар да бер-берсенә булган мәхәббәтне гомере буена саклыйлар. Халкыбызның мәшһүр легендар җырчыларының исемнәрен мәңгеләштерү өчен илебездә төрледән-төрле җыр-моң бәйгеләре даими үткәрелеп тора. Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурста андый яшьләрне үстерүдә зур роль уйный. Әлеге бәйге 2018 елдан башлап 2 елга бер мәртәбә үткәрелә. Менә 2021 елда бу бәйгедә 2000-гә якын кеше катнашты. Шуларның берсе генә Гран-при бүләгенә ия булды. Каршалыгыз, сәхнәдә Әлфия Авзалы исемендәге фестиваль конкурсы Гран-при иясе, Татар моңы бәйгесе лауреаты Алмаз Хөсәйнов. Алмаз Хөсәйнов. Алмаз Хөсәйнов. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт, Алмаз. Алмаз Хөсәйнов.
Зөлфәт абый, беләсеңме, 2013 елда татар моңын алып барганда миңа ни бары 12 яшь иде. Һәм хөрмәтле кунаклар арасында Илһам абый Шакиров үзе бар иде. Һәм аның әйткән үгет-насихәтләре, җырчыларга биргән киңәшләре әле һаман да хәтердә. Соң Чулпан, син бит инде Илһам абый итәгендә үскән бала. Һәм Илһам абыйның оныгы дисәм дә дөрес булыр. Ялгышмам. Безнең җырчыларыбыз да мәшһүр җырчыларыбыз салган сукмактан атлый бирә. Һәм инде нәкъ менә шушы зур өлеш керткән өчен Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе, Россиянең атказанган артисты Резида Галимова, Татарстанның атказанган артисты Филүс Кахировка һәм Һәвәскәр халыкчан җырчы номинациясендә Илһам Шакировның бер туганының улы Флёр Шакировка тапшырылды. Хөрмәтле җырчыларыбызны чын күңелдән котлыйк әлеге премияга ия булганнары белән. Әйе, без аларны котлыйбыз һәм сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыз Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Резида Галимова. Dalyan diken, oynay oynay sızlarım, doğan yok kişilerim, anılmaz dost işlerim. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Резида Галимова.
Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Илхам Шакиров исемендәге республика премиясе иясе Филүс Кахиров. Урап барлар күмә кышның озын юллары Шыншын итті жил кузығытта жисқын ғырау мұнары Жисқын ғырау көміш мұңар Уйлата сенің қақта Сенің қақтағы уйларым яшілікке алып қайта Жисқын ғырау көміш мұңар Уйлата сенің қақта Сенің қақтағы уйларым яшілікке алып қайта Уйлата сенің қақта Шым-шым итті жел қозығытта жисқын ғырау мұңнары Қоя қалып бара екен қышның ұзын юллары Жисқын ғырау мұңнарында өткендім тауышлары Ұшырашулар, қаулашулар, айрылу сағышлары Жисқын ғырау мұңнарында өткендім тауышлары Ұшырашулар, қаулашулар, айрылу сағышлары Өткендім тауышлары Урап барлар күмә қышның ұзын юллары Шым-шым итті жел козығытта жисқын ғырау мұңнары Жисқын ғырау талып қыра атларда шоғып қыра Келер едім яшілігімнен тексейді алып қына Жисқын ғырау талып қыра атларда шоғып Yaşlığımdan öteksizli alıp kına Atlarda şovuk kına Татарстанның атказанган артисты Илхам Шакиров исемендәге республика премиясе иясе Филүс Кахиров. Баянда Татарстанның атказанган артистлары Наил Сәғдиев, Айнур Мұрадов. 2021 елдан башлап Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Нұрғали улы Миңнеханов қарары бойынша жыр сәнғәтендә югары дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләргә Илхам Шакиров исемендәге премия тапшырыла. 2023 елда да Илхам Шакиров исемендәге премия алырга теләүчеләр үз гаризаларын 2022 елның 15 ноябрьнә кадәр Мәдәният министрлыгына җибәрә ала. Әлбәттә инде без чын күңелдән җырчыларга әлеге эштә уңышлар теләп калабыз. Акыллы безнең җырларыбыз, халкыбыз җырлары тирән мәгънәле, тәрбияли торган, тыйнак, әдәпле һәм гасырлар аша узып яши бирә.
Әйе, татар моңының даны еракларга таралган. Чулпан, әбит, ул беләсең менә өчен шулай, чөнки аның таратучылары көчле. Таратучылары моңлы, таратучылары дәрәҗәле һәм таратучылары халыкныкы. Шакырасы килә сәхнәбез түренә. Татар моңы бәйгесенең алыштыргысыз жюри рәисе, Россияның ат казанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов. Тагын бер кат хәерле кичләр барыгызга да. Туган шагында ашыгам янына, хыялымда шулай ашыгам. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, истәләр җилләр каршыма. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, истәләр җилләр каршыма. Yansın yaş көңіл, йоқлар вақыт түгел, яш мәхәббәт үшін bu язда. Иртәләр юк миңа, баралар мин сиңа, истәләр җилләр каршыма. Şağında aşıgam yanına, hıyalımda şulay aşıgam. Girgeler yok mine, baralar yüzüne, isterler ejiller karşıma. İsterler ejiller karşıma. Girgeler yok mine, baralar yüzüne, isterler ejiller karşıma. İsterler ejiller karşıma. Min yaratam seni, Tataristan. Min yaratam seni, Tataristan. Baltanların için yaratam. Kükürep, yaşını yaşnap yavğan, yağmurların için yaratam. Kükürep, yaşını yaşnap yavğan, yağmurların için yaratam. Min yaratam seni, Tataristan. Gurur halkın için yaratam. Şanırken herkesinin için
tatar tere işin yaradan. Yaradan seni Tataristan Tuğayların için yaradan Tuğayların seydaşların için Jelillerin için yaradan Tuğayların seydaşların için İlhamların için yaradan Tataristan sine yaradan Россияның ат қазанған, Татарстанның һәм Башқұртстанның халық артисті Салауат Фәтхетдинов. Хөрмәтле тамашачылар, игътибар экранға. Тамашашының күзіне қарап, бары тек бір генә сөз әйтәсем килә. Халық җырын, халкыбызның моңын онытмасын. Шул вакытта милләт яшәр. Әгәр дә үзебезнең динне, үзебезнең моңны, үзебезнең музыканы, үзебезнең милли музыканы онытса, милләт бетә дигән сүз. Менә милләтне яшәткән нәрсә ул дин һәм безнең милли музыкабыз, милли моңабыз. Менә мин шуны әйтәсем килә. Шуны онытмасын инде. Татар моңа халкыбызның үткәнен бүгенгесе белән тоташтыручы күпер. Моң күпернең киләчәге ныклы булсын. Yaradan
Татар мұңы бәйгісі жеңушілері. Баянда Татарстанның атқазанған артистлары Наил Сағдиев, Айнур Мұратов. Зур рахмет музыкантларыбызға, зур рахмет Ғабдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залына. Зур рахмет, хөрмәтле тамашачылар, сезгә. Зур рахмет Татар мұңы бәйгесенә һәм әлеге бәйгенең проект җитәкчесе, концертыбызның режиссеры, Татарстанның халык артисты Вил Усмановка. Концертны алып бардылар Шулпан Хажиева. Алыштыргысыз Зөлфәдин Нуров. Зур рахмет барыгызга да. Исәне мин булыйк. Илләребез тыныч булсын. Келәсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.